Марсель, бүгінгісі күнге қадар тамашашы сені жыршы, гармоншы, ғаилә башлығы әти буларак беләм. Азмы күпме бер елга якын син дин кешесе, 5 вакыт намазны укып баручы, мөселман кешесе. Менә музыка һәм дин синең күңелеңдә каршылыклар уятканы булмадымы? Бүгінге қадар жоқ. Шуңа күрә икесеннән бергә тигезләп алып барырга тырышам. Яхшы, менә шушы турыда без бүгенге тапшыруда тулырак сөйләшербез. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Исәнмесез, хәерле көннәр, хөрмәтле Хозур ТВ каналын караучы тамашачыларыбыз. Хәерле сәгатьтә үз эшен башлый. Сезнең белән мин Резилә Саляхова. Бүген студиядә кунакта Татарстанның атказанган артисты Марсель Вагизов. Марсель, әйдәгез менә шушы сорауга да тулырак җавап бирсәгез иде. Кайчан килдегез шушы юлга? Гадәттә, дин юлына адәм баласын я берәр кайгы китерә, борчумы, берәр авыр ситуациядан чыгу юлын эзләп киләләрме дингә? Яисә инде менә сәгате сукканын аңлыйлар да киләләр. Сез бу юлга ничек килдегез? Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Мин моңа инде бер 4-5 ел дәвамында ничектер әзерләнеп килдем, әмма ләкин вакыты җитмәгән булгандыр. Менә Аллаһ Тәгалә насыйп итеп, ярты елдан артык менә шушы дин юлына басып, инде 5 вакыт намазны укып, инде менә Рамазан аенда Аллаһка шөкер оразасын тотып, инде барлык фарыз гамәлләрне үтәргә тырышып, яшәп барышым, Аллаһка шөкер. Субханалла. Менә кабатлыйм тагы шул сорауны, музыка белән дин, алар бер кайчанда сугышмыйлармы сезнең күңелегездә? Минем теге моңарчадаган иҗат иткән җырларым, сәнгать әсәрләрем, иҗат җимешләрем, алар берсеннән минемчә теге тәртипсезлеккә алып килә торган теге чүп-чар җырлар булмады. Алар инде үзебезнең татар халкының элеккедән калган теге матур моңлы җырларын мин янәдән халыкка җиткәргә тырыштым. Бүгенге көндә шуның өстендә эшлим мин. Әмма дә ләкин менә шушы дингә күчкәннән соң инде күңелемдә теләк барлыкка килде. Менә шушы дини яктанрак җырлар иҗат итү теләге барлыкка килде. Ул минем байдан бар иде, үземнең репертуарда "И Ходаем, саулык сөрем" дигән җыр инде ул клипта төшерелде, бик күп кеше белә. Әмма дә ләкин менә хәзерге көндә шушы яктан дагы репертуарны баету өстендә эшләргә тырышам, изләнүдә. Демәк, бу тормыш рәвешенә генә түгел, бу репертуарга да, иҗатка да үзенең тәэсирен ясый. Үзенең иштә булса бер теге плюс йогынтысын бирде. Менә үзегез дә әйтеп киттегез, борынгы татар халык җырлары, менә шул җәүһәрләрне актарып чыгарып, онытылган җырларны халыкка тәкъдим итәм дип. Сезнең интернет сәхифәгездә дә күрдек, шундый кешеләр бар икән. Марсель, әйдә миңа аранжировкаңны җибәр әле, әйдә мин дә җырлыйм әле. Менә сез ничек карыйсыз шундый иптәшләргә? Нәрсә дип җавап бирәсез? Чөнки сез аны үзегез табып алгансыз, үзегез эшкәрткәнсез, аранжировкасын булдыргансыз. Ул сезнең репертуарыгызга кирип калган җыр, менә алар җиңел генә. Әйдә бир әле, мин дә җырлыйм. Шундый хәл ничек? Төрле кеше була. Кайберләре шундый матур иттереп, менә Марсель итәгатьле иттереп, теге тәртипле иттереп, Марсель абый менә шушы җирдә җырларга кирәк иде, авылда концерт була. Мин менә үзешән җырчы, зинһар өчен булыша алмасмы икән дип шугайдыр теге сораган кешегә мин ике куллап риза иттереп бирәм. Кайберләре ничектер инде язуыннан, мөрәҗәгать итүеннән күренеп тора үзенең шундый теге тәрбиясез шуқадарлы менә минаңа тиеш кеше шикелле иттереп сораучыларга әлбәттә мин теге матур иттереп җавап язып җибәрәм дә, инде әлбәттә бирү теләге шул вакытта юкка чыга. Булай мин менә яшьләргә булышырга тырышам. Менә җырың бик шуқадарлы ошый, менә шуны иттереп теге җырлыйм әле дигән кешегә әлбәттә бирергә тырышам. Менә күп җырчылар Instagram шилтәрендә әлегә баягы. Шунда күрәбез инде, менә машина алдым, менә костюм алдым, күлмәк алдым, менә шунда чыгыш ясадым, монда чыгыш ясадым. Аны тамашачы да шулай кабул итә, артистларның бүтән эше юк инде, алар шул җырлап, биеп, мактанып кына йөриләр дип. Мактану сезнең халкыгызга хасмы? Менә ул дингә күчкәнче дә миндә мактану хисе юк иде. Һәм инде менә шушы дингә күчкәннән соң барыбер әзрәк гыйлем исти башлыйсың бит, шушы дини яктан да, Коръән укыгач та, инде анда менә шушы мактану турында теге аятлар бар. Мактарга ярамаган. Мин моңа шуңа күрә инандым тагын бер мәртәбә.
Һәм дә инде теге алай итеп үземнең социаль битләремдә мактанып постлар куйганым юк. Куярга тырышмыйм да. Яхшы, менә бу дин юлына басу иҗатка да тәэсир итте дисез. Алар дусларга мөнәсәбәтле үзгәрешләр кертте ул. Мәсәлән, менә 10-15 ел элек дус булган кешеләр бүген сез алар белән дусмы? Гадәттә менә шундый хәдис бар, ишеткәнегез бармы икән? Яхшы дус ул мускус сатучысына охшаш дигән. Син аннан мускус сатып алмасаң да, аның хуш исе сиңа сеңеп кала. Инде яман начар дус ул тимерче кебек. Син кырымга буя алмасаң да аның төтене сеңеп кала ди. Сез менә дусларга мөнәсәбәтегез. Мен дусларым анга күп дип әйтә алмыйм. Бәлки танышлар күптер, әмма ләкин дуслар булырга тиеш тә түгел. Әмма алар 10-15 еллык теге дуслар түгел. Ул инде менә Казанга килгәннән соң теге танышкан кешеләр дуслар. Әмма ләкин менә шу дингә күчкәннән соң дип теге соравымны шулай дип аңладым инде. Ничек карадылар дип. Беренчедән ничек карадылар, ничек кабул итте дусларыгыз, икенчедән дусларны иптәшләренә аралашучы кешеләрне ничектер инде фильтр аша үткәрәсең миңа калса. Шул фильтр аша үтмәгәннәр булдымы? Булгандыр. Мин ул менә ничектер күптәннән сизәм, әгәр дә мин күңелем ятмаган кеше булса, мин аның белән теләсә-нәрсә теге бирсәләр дә аның белән аралашуны үзеннән-үзе ул читләшәм андый кешеләр. Инде аралашасы сөйләшәсе килгән кеше белән ул сүз бетми, һәр вакытта сөйләшеп, бер-берем белән теге аралашып, үзеңә кирәкле мәгълүматны алыр өчен андый кеше белән мин сәгатьләр буе сөйләшеп утыра алам. Менә хәзер икенче сорауга күчәгәндә, шушы дин юлына күчүне гаиләгез, дусларыгыз, туганнарыгыз ничек кабул иттеләр? Бер инде артык теге ни булмады шикелле. Мин уйлаганым, өйдә теге авылга кайтканнан соң да итерләр дим инде, чөнки диннең үзенең үз карашы бар аның теге дингә. Мин аларны һәр вакытта аерып карыйм, ул теге коммунистлар заманындагы кешеләр, алар шундый теге белем алып үскәннәр. Агитационный. Әмма ләкин алар да моңа уңай карадылар. Миңа теге аерым гына айтып әйтмәделәр, ничә плай иттең дип. Шуңа дуслар арасында дагы әзрәк кенә баштарак теге көлемсерәп җирсәләр дигән. Әмма ләкин теге соңыннан аңлап инде бәлки минем артымда сөйли торганадыр кешеләр. Әмма ләкин миңа теге битемә барып әйткән кешеләр юк. Үзенә күрә теге кайбер үзебезнең җырчылар арасында хәзрәт дип тә анда теге үзенә күрә. Сезне үпкәләтмимме соң бу әйбер? Иншеп, ул бит хәзрәт минем өчен киресенчә дәрәҗәле сүз бит ул. Хәзрәт булыр өчен бик күп укырга, бик күп теге белергә кирәк. Шулай. Шундый максатыгыз юкмы соң? Киләчәктә бәлки хәзрәт булып китерсез чыннан да. Минем максат та хыял шикелле әйберләр, ниятләрем бар. Әлбәттә, ул теге Коръәнне үз гарәп телендә укырга өйрәнеп, аны әзме күпме аңларга теләвемне теге Коръән бит укыган вакытта менә шуны әзрәк аңларга аңлау теләге бар. Иншалла, теге Аллаһ Тәгалә насыйп итеп, теге ярдәм биреп. Амин, амин. Ярдәмнән ташламасын шушы юнәлештә дә. Субханалла, мактауга лаек нәрсәләр. Хөрмәтле тамашачылар, Хозур ТВда хәерле сәгатьтә тапшыруы үз эшен дәвам итә. Бүген бездә кунакта Марсель Вагизов. Марсель, синең бабаңны дин кешесе, имам дип беләбез. Әбиең дә динле кеше булган, менә алар турында бераз сөйләп үтсәң иде. Бәлки аларның тәрбиясе сиңа күпмедер дәрәҗәдә тәэсир ясагандыр, шулай бит. Хәтта бер интервьюңда мин укыдым, әбием белән бер бүлмәдә торган апам инде бик күптәннән диндә. Апа түгел, сеңелкәш. Сеңелегез. Ул инде хайран еллар намазда. Әлбәттә, мин аны шушы дәват идәндәген, әбидәндән күрәм, чөнки алар менә шушы өйрәткән дугалар һәр вакытта менә шушы яшькә җиткәнче минем белән һәр вакытта ярдәм итеп янымда булдылар. Әле менә бер көнне бер хәзрәттән шундый теге җомга вагызында ишеттем шундый сүз: "Бүгенге дөньяда иң зур байлык нәрсә ул?" дигән сорау бирде дигән. Иң зур байлык ул тәрбияле бала диде. Һәм менә шуны теге үзенә күрә бер анализлап йөри, әлбәттә шулай икәненә инанасың икән. Чөнки бүгенге көндә шушы тәрбияле балаң ул сиңа
һәрвакытта картайган көндә дә ярдәм итә, ул сине йөзеңә кызыллык китерми, һәм дә инде син вафат булганнан соң да синең өчен догачы була торган кеше. Шуңа күрә менә шушы һәрвакытта шушы дөньядан булып киткән әби бабайларны һәрвакытта теге аларның рухларын шат булсын дип дуа кылырга тырышам. Алардан теге шаттыр дип ышанасым килә. Әлбәттә. Балаларыгызга күпмедер дәрәҗәдә дин нигезләре өйрәтәсезме? Шул процессны башладыгызмы? Хәзер көндә илә аларның теге үзләренең әбиләре бар, теге алар белән ишрак булалар. Инде дәваниләре әзм күпме өйрәтәләр дуаларны. Һәм мин дә инде менә үземнең малайны инде аңа 8 яшь булды, әкренләп үзем белән теге намаз вакытларында үзем белән мәчеткә алып йөрергә тырышам. Күреп үссен дип. Шулай бабагызның күп кенә уен кораллары булган һәм сез аларны, сезнең гаиләгез аларны гаилә ядкәре итеп саклый дип ишеттек. Бу чыннан да шулаймы? Нинди уен кораллары турында барасыз? Хәзер инде аларның күпләре югалдылар, әмма дә ләкин алар арасында бар иде. Мин хәтерлим әле, иске өйдә эленеп тора иде, стенада, диварда скрипка, шулай ук курайлар, кубызларны дәвәти үзе ясый иде. Скрипканы да үзе ясый торган булды микән? Скрипканы ансы юк, ансын сатып алган булгандыр. Әмма дә ләкин менә кубызның үзен ясаганын үземнең күз күзләремдә күргәнем бар. Шулай ук курайларны менә теге бит музыкаль белеме булмаган килеш, шу курайларны ясау. Барсында да уйный идеме үзе? Шулай ук Талиян гармунда, Саратовский гармунда миннән шыгырдаткан вакытларым исемдә теге, уйный белмәсәм дә. Ул теге бик күп яктан да менә шу музыкаль уен коралларында үзе уйный иде. Демәк, сезгә дингә этәргеч кенә түгел, хәтта иҗатка тартылу да нәкъ менә бабагыздан килгән. Мин һәр даим әйтеп киләм менә шу интервьюларда, кайсы яктан килде дип сораганда. Мин әти ягыннан да, әни ягыннан да үзенә күрә бер теге музыкага битар булмаган кешеләр һәрвакытта булганнар. Шул әтинең дәген бүген көндә дә шушы гармон баянчы һәмандан белән бергә янәшә дә бара. Марсель, сезнең репертуарыгызда әйткәнегезчә күбрәк халык җырлары, моңлы җырлар, мәгънәсез килде китте җырлар юк, шулай бит. Бүгенге вазгыятьне белә торып, бу яшьләрне җәлеп итә микән мондый җырлар? Әллә сезнең тамашачыгыз күбрәк урта буын яшьтәге кешеләрме? Күбесенчә урта буын кешеләре. Инде мин аны һәрвакытта теге йөрәгемдә инде бер яра кебек һәрвакытта мин белән янәшә дә бара бу нәрсә. Шу бүгенге көндә яшьләрнең теге зәвыклары түбән дәрәҗәдә. Бөтенесенеке дип әйтеп булмый. Бөтенесе түгел, әмма дә ләкин ул теге процент буенча караганда бик аз күләм генә тәшкил итә. Менә шушы татар халык җырларын тыңлаучы, зәвыклы җырлар тыңлаучы яшьләр азрак. Инде менә ул хәзерге көндә бит гармун белән алып, уйнап, теге җырлап утыра торган вакытларда бик аз. Мин шунда гына беләм, минем элегрәк елларда гармун ешрак алына иде чехолыннан. Бу көндә ул моңаеп кына утыра. Сәбәп вакыт җитмиме? Теләк юкмы? Теләктән түгел, минемчә бу урысча алып әйткәндә спростан. Ләкин күңел өчен тартып аласың инде теге гармунны, ул теге кай вакытта була шундый моментлар. Гармунны тартып аласың. Әмма дә ләкин ул теге үзең генә гармун уйнап утырып, шулай ук кызык түгел. Әгәрдән янында та бер-ике кеше булып, теге әйдә әле менә шушы җырны җырлыйгал дип теге бергә утырсаң күңелрәк иш. Тик шулай да концертларда да кулланасыз бит әле менә шушы елны узган концертыгызда да. Инде бу хәзер үзенә күрә бер теге экзотик номер шикелле генә. Гармун белән башлап җибәрдек бит бу концертыгызны да. Ул минем теләк шушы умид үземнең 5 яшьтә гармунда үзем уйнарга өйрәнеп башлаган кеше. Ул теге әле үземнең җырчы буласы килә түгел, әмма дә ләкин иң беренче чиратта баянчы булу теләк идем. Шуңа күрә дә менә шушы баян, гармун минем белән һәрвакытта янәшә булды. Әле ул гармунны алуның да үзенә күрә бер тарихи хатирәсе бар. Мин инде 5 яшьтә әтинең теге нервысында уйнап, миңа гармун кирәк. Ул вакытта шулар популяр иде ул. 80-нче елларда. Ул вакытта инде акчасы да булмагандыр гармунларга, инде туган тиешле кешеләрдән безгә шейка гармунын әти сорап алды микән инде ул аны, акча төләп алды микән, асын хәтерләмим миңа. Түгел, ачык түгел. Алып кайтып, мин шунда гармунда уйнарга өйрәндем. Инде ул вакытта гыйбарә бар иде шундый, кара мунчага кирип гармунда уйнас.
уйный башласаң бик тиз өйрәнәсең дигән. Onlar сәне дәген теге мин үзем Шуны истә тотып, мин мунчада өйрәндем. Бездә кара мунча юк иде, мәдә ләкин мунча кырыйдарак торып, анда утны яндырмыйча кирип, караңгы мунчада бер яктан бит курку хисе дә бар, икенче яктан уйнарга килү өйрәнү теләге дә бар. Шулай итеп өйрәндем. Әмма дә ләкин менә шушы җәйге бер иссек көннәрдә шушы гармун калган урамда, түбә кырыенда һәм шуннан кисәк кенә яңгыр килеп яуып, шул гармунның күрекләре җебеп бетте. Инде мин аңа бик каты борчылдым. Әмма дә ләкин Эләкте инде шуны. Эләкмәде. Хәтерләм, эләкмәде. Аннары соң кыш көне минем туганга әти алып кайтып бирде Сабадан өр-яңа чәйкә гармуны. Куллан төшмәде инде ул. Ул куллан төшмәде, ул бүгенге көнгә дә исән. Һәр вакытта улай өйдә тора. Марсель, менә яшьләрнең музыкага кагылышлы да зәвыклары бик түбән дидең. Кай вакытта менә шул яшьләргә әзрәк акыл өйрәтәсе килмиме? Җан кисәккәйләрем дип. Музыканы да аңламыйсыз бит. Дингә карашлары менә, дингә кагылышлы да әзрәк акыл өйрәтеп җибәрәсе килмиме бүгенге яшьләргә? Юк, мин аны аңлый башладым. Ул теге кешене син дингә китереп булмый, вакыты җитмичә. Вакыты җитмичә аны бер кеше китерә алмый. Шуңа күрә монда бер Аллаһ Тәгалә генә ярдәм итәлә. Инде ул менә яшьләргә дип мин яшьләр арасында үземә күпме теге кирәк дип саныйм, әзме күпме киңәш бирәм. Әлбәттә теге өметлерәк булган яшьләргә инде әзрәк кенә теге туры юлгарак бастырып, репертуар буенча дагы җырлау маниясы буенча да күпме кием бәлки. Киемдә дәген ансына инде безне сорап тормыйлар, нәрсә телләр шуны кияләр. Әзме күпме киңәш бирергә мөмкин. Рәхмәт. Бераздан без сөйләшүебезне дәвам итәбез. Хәзергә даими сәхифәбезгә тукталыйк. Менә бер генә мәсьәлә монда. Кеше диндәме, диндә түгелме? Галимме, наданмы? Монда да шуны да карарга кирәк. Әгәр дә кеше динле түгел икән, мөселман дип саный ул үзе. Әмма башка гыйбадат, башка дин әһелләренең, башка дин гыйбадатханәләренә керсә, ул бәлки мөкиббән китеп аларның динен кабул итүе ихтималы бармы? Ошап китте. Ширкәүгә мәсәлән керде, ошап китте. Наданлыгы аркасында ул мөмкин динен дә алыштырырга. Шуңа күрә мин тәкъдим итмәс идем. Хәтта экскурсия белән керергә дә, мәсәлән, гыйлеме булмаган кешегә ширкәүгә мәсәлән. Әмма әз генә булса да әби бабайларыбыз өйрәтеп калдырган бит инде. Менә безнең динебез бар, ислам динебез бар, мәчетебез бар фәлән дигән. Әгәр син хәтта башка гыйбадатханәгә керсәң дә, белеп тор, Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә бер, һәм безнең динебез ислам дип әби бабайларыбыз өйрәтеп калдырган икән бу баланы, бу кешене. Әлбәттә анда кирип чыгарга, карап чыгарга ярый. Әмма намаз башкарырга, дуга кылырга анда катгый рәвештә тыела. Әмма сорау, намаз вакыты җитте. Нишәргә? Бүтән җирдә укып булмый, шушында гына рөхсәт итәләр. Ул вакытта менә Умар ибн Хаттаб радиллаһу анһу Иерусалимга кергәч, ширкәүгә дә кирип чыга ул, ул гыйлем иясе. Ул белә кая кергәнен. Ширкәү эчендә намаз укымый. Ширкәүнең тышына чыгып укый, башка мөселманнар да булай эшләмәсен дип. Ягъни урамда укый. Шатында гына, ераграк бераз. Менә ул безгә бер мисал күрсәтә. Ягъни ширкәү янында гына урамда, ширкәүнең үзендә түгел, урамда намаз укырга ярый дип. Әмма эштә намаз уку, дуга кылу тыела безгә. Шуңа күрә хәерлерәк анда кирмәскә. Ерактан карап алсаң була, хәерлерәк кирмәскә, ләкин әлбәттә галим кеше булса, яки нинди бер мәсьәлә буенча, эш буенча
Kileler eken albatta anda kirge ruhsat itile ham kerak deb саныйм. Çünkü biz bitinde din ara, millet ara tatılıqны saqlarga tırışabız bitinde. Anda indi galimler alar, mesela Hristiyan galimleri, İslam galimleri, hazretler ham indi батюшкалар алар bir-birisi bilen ışıraşıp indir bir meseleler şişe. Aların bitinde özüne göre bir aytırga kerak bir problemaları var. Mesela içkiçilik probleması, narkomaniya probleması, zina probleması, ham köpkene adabsizlik, ahlaqsızlıklar var bizning cemiyetimizde. Ham alar birge şuşu meseleni şişirge tileyler. Agar da şunday maksat bilen kirsen ol albatta yarый ham kerak deb aytar edim. Ham alar da bizge şulay uq kileler, şulay uq meşitlerge kirip şunday zor meseleler şişile. Alar da bitinde tilemeyler cemiyetinin bozuluğun. Müslümanlar da mesela, Hristiyanlar da, başka din ehalleri de cemiyette tertip buluğun, ham indi kişilerinin, bir gerek de balalarının aşakilikке kirip gitmevlerini tileyler. Ham meşitler, ham başka ibadethaneler, alar özüne göre bir şuşu terbiye bile turgan orun dip sanala. Ham indi alar şuşu meseleni şişirge dip şişilalar. O vakitte elbette ruhsat etiler. Hürmetli tamaşaçılar, biz devam ederiz. Studiyada men Rizda Salahova hem Marcel Vagizov. Marcel, mene artist kişi bitinde turmuşta da, sahnede de her vakit motor bularga tiyir. Şulay bit. Senin imijingni turmuş ipteşin güzel buldura degen edin. Bu şundan da şulay mı? Ol qarayma senin imijingni sahnege nişik kiyindirge turmuşta anlaşılayındı. Sahne kostümlaryngny nişik buldurasın? Кай вакытта бергеле баргалайбыз инде. Аның вакыты булмаган вакытта мен инде хәзер беттеге телефон заманы киеп карыйм даган костюмны иң бер шаңа җибәрәм инде. Әйтәм, менә шундый костюм таптым. Ошыймы сиңа, алыйммы? Дип инде. Алар оңай җавап бирсә, әлбәттә мин костюмны алам. Әгәр дә юк дисә, алмыйм инде. Чөнки Иң иң беренче сүзне ул әйтә. Anlaşıldı. Turmuş ipteşigiz güzel biyoşi kişi bularak, o sizin fizik yoqtan formada buluğunuzu da tələb edəmi? Yok. Siz yok mu? Soңғы arada yabıqıp gittiniz buğay, soңғы yıllarda desəgəndedir. Ул да инде үзенә күрә бер теге Стимул булды mı? Ничәдер еллар дәвамында җыелып килгән инде үзенә күрә бер дискомфорт, физик халәтне яхшыту уңайыннан эшләнгән әйбер иде. Bu Güzelliğin bunda təsiri olmadı mı? O mena керісінше, yok senin mena şunday neyin mena bir şey deyip aytып берсе деген, мен инде барыбер сахна кишисе бит инде бар бер төс мотор ябык булырга тиеш дип ошо нәрсәне үземә инде бер максат куеп, ошо максатка ирештем, Аллага шөкер. Сахна моторлыкны ярата дип моторлыкны ярата, әлбәттә миңа бүтән ошо сахна костюмнарын яңадан алмаштырып чыгара туры килде. Үзенә күрә бер теге финанс ягыннан да расход булды, әмма дә ләкин бүтүнүсүндө яңартып чыктым бүтүн кийимдеринде. Шулай да әйтүчеләр булдымы? Марсель, элекке халәтең миңа күбрәк ошыйды дип. Әллә бүтүн булгалады. Әле ул бүгүнкү көндө дә бар андай нәрсә теге. Бер караганда күбесе инде миңа янып бетте, минем теге шундый халәттә икәнеме. Әмма дә ләкин кайгыр кешеләр очраштыргалый. Ул теге иң беренче кисәк кенә ябыккан вакытта авылга кайткач инде инде авырмыйсыңдыр дип инде. Улым зинһар бүтән ябыкма, шу хәлләренә бурыныңа калган, син кеше нәрсә әйтер дигән инде. Хатыны ошат дияр. Теге иң беренче ябыккан вакытта кешеләр инде иң беренче теге сәлам сүзе урынына авырасыңмы әллә дип шундый теге сораулар булды. Шулай да булай рәхәт. Миңа киресенчә ул үзенә күрә, үзем кеше сине шундый халәттә күрә икән, минем инде үзем шу киресенчә мин шатлана идем. Максатыма ирешәм, әлбәттә кеше күрә икән, бит син үзең сизмәскә дә мөмкинсеңдер. Сизәсең инде чалбарларыңнан. Чалбардан сизәсең, ул бит көн саен бит менә һаман саен басасың нигә инде үлчәүгә. Кимегән, тагын теге күбрәк шөгыльләнә башласың спорт белән. Шуңа күрә бер тәмен таба башлагач, битен туктап. Хәзер менә ияләнеп беттем, инде мин теге шулай зур булганымны партия фотосурәтләрдән генә чагыштырып карыйм. Хәзер барыбер бит инде туклану үзгә шәрәктер, әллә инде син
элек тукланган кебек тукланасыңмы? Ничек менә шушы халәтеңне саклап торасың син? Физик Физик күнегүләр. хәрәкәтләр да инде. Шулай ук менә шушы рациондагы үзенә күрә бер үзгәрде. Кич белән инде күп ашамаска тырышасың. Шул элегрәк барбыр теге ябыккан вакытта тырышсам дагы мин теге диета дип тоторга хәзер инде менә шул нормаль кеше шикелле тукланам. Тукланасың. Хәзер ияләндең инде ул рационга. Әйе. Аңлашылды. Марсел, әгәр дә синең тормышың җыр белән бәйле булмаган булса, башка шөгыль кешесе булсаң, синең дөньяң, синең тормышың тулы булыр идеме? Әллә син җырсыз күз алдыңа китерә алмыйсыңмы үз тормышыңны? Хәзер көндә юктыр дип әйтәсем килә. Әмма дә ләкин теге Аллаһ Тәгалә нәрсә язган бит. Җырчы булмасаң, башка кеше профессиясе кешесе булыр идем. Кем булыр идең? Белмим, асан әйтә алмыйм. Әмма дә ләкин менә бүген көндә бер атна 10 көн җырламыйча торсаң, кеше арасына чыкмасаң, инде күңелгә нәрсә җитмәгән кебек. Шуңа күрә кеше бит менә 20 көн, 21 көннән бер үк нәрсә белән шөгыльләнсә, ул аңа ияләнә. Теге автоматик рәвештә ул теге шунысы ияләнә. Шуңа күрә кеше бөтен нәрсә ияләнә ала. 21 көн җырламый торсаң, җырсыз яши алырмын дип уйлыйсыңмы? Барыбер чыгып менә урманга чыгып булса җырлап кирәйин бер теге. Балаларың. Күңелдәге булган хисләрне теге чыгарып. Балаларың хәзер ничә яшь синең? Улысына 8 тулды, кичкенәсенә 3 яшь. 3 яшь, Әле һаман да бишек җырлары җырлыйсыңмы кичкенәсенә? Юк, хәзер алар үзләре җырлыйлар. Үзләре җырлыйлар, үзләре сезне җырлаталар. Әйе. Җырлап. Юк, җырлауга теге бик сәләтләре юк. Малайның бар иде 3 яшь вакытында мин белән бергә рәттән теге кичкенә гармоны бар, шуның белән утырып, арча көйләрен бергә җырлый идек. Әле ул минем теге видеода сакланып та калган шундый теге моментлар, минем җырларына теге кушылып җырлаган вакытлары. Әмма дә ләкин Нигә сүнде бу теләк? Сүнгәнем менә ансын белмим ничәптер. Инде миндә барбер бер өмет теге яши кичкенә генә. Барыбер уларның кайдыр сакланып калып, яңадан барып килеп чыгыр ди. Үзең телисеңме аның җырчы булуын? Гадәттә бит инде җырчы артистлар юк баламны иҗат кешесе генә итеп күрәсем килми, иҗатка тартылмаса, аның теге тормышы юк. Җырчы булу дип теге менә именно җырчы булсын дип теләмим, әмма ләкин иҗат сәнгать кешесе янында әзрәк аны аңлый торган кеше булса, теге тәрбияле, культурлы кеше булса, ул бер кайчан да аңа кырыкта ярдәм итеп кенә тор дип аңлыйсым килә. Бүген көндә дә без аны укыра керттек. Теге беренче сыйныфны бетерде, һәм дә инде параллель рәвештә музыка мәктәбендә балалайка классында белерде ул. Аны кеше сырынча балалайка дип тәйин. Без барган вакытта мәктәпкә, теге музыка мәктәбенә шушы балалайка классында гына урын калган иде. Үзең ашыймысың? Ошый баштарак теге бик сәерсенеп җирсә дәген, теге ярты елдан соң үз теләге белән без әйтмәсәк тә кулына балалайка алып итеп уйнап утыра иде. Үзенчәлекле. Гадәттә балаларны я баян, фортепиано, скрипкага бирә, я гитарага инде егет кешене. Инде авылда кайткач, дәват издәгән аптырады. Нишләп? Мин баянда уйныйм, әтиң гармонда уйный, син нишләп балалайкага бардың дип инде. Менә пока әлегә балалайка җырып тора, инде аларында ул теге бер 3-4нче класска кадәр барган соң, шуннан соң беленә инде. Әмма дә ләкин ул шушы нота грамотасында, шушы музыка тыңлап, үзенә күрә барыбер үзенең теге байта. Музыка мәктәбе чыннан да күпне бирә бит инде ул кешегә. Мин дә менә теләмичә генә йөргән идем, менә хәзер Аллаһка шөкер ярый әле әтиәнем ул вакытта йөрткән дип бүгенге көндә рәхмәт әйтәм. Марсель, безнең вакытыбыз бик аз калып бара. Шулай да тамашачыбызга бер үтемле берәр киңәш бирәсең килмиме? Нәрсә киңәш итәр идең бүгенге көндә халыкка? Халыкка мин биргән киңәш бик мөһим, Марсель, бик мөһим. Инде бүгенге көндә бит һәр вакытта кеше яши менә теге сәяси дөнья белән дәген, социаль дөнья белән дәген, акчаның зарплатасы әз, пенсия яшен күтәрәләр дип инде һаман башлар, әмма дә ләкин моңа башларга кирәк түгелдер. Үзеңнең якындагыларың белән, балаларың, гаиләң белән гаиләдә тыныч мөхит булып, бер-берен кадерен белеп, бүгенге көн белән рәхәт итеп яшәргә кирәктер. Аллаһ Тәгалә биргәннән разый булып. Шөкер итеп. Шөкер итеп яшәргә кирәк. Шөкер итеп, сабыр итеп яшәсәң, теге дөньяның матурлыгы күренә ул.
Бик зур рәхмәт. Без дә сезгә рәхмәт әйтеп, киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Тагын иҗатта, Хозур ТВда очрашырга язсын сезнең белән. Марсель, рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Ассаламу алейкум. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар, сезгә дә. Хозур ТВда тагын очрашырбыз. Сезнең белән хәерле сәгатьтә тапшыру булды. Мин Риздә Сәләхова һәм студиябыз кунагы Марсель Вагызов сезнең белән сау булашабыз.